Хаҗи бабай, менә сиңа беренче май көнне 100 яшь тулды бит, әйме? Әйе. 100 яшь тулгач кәефләрең ничек? Нинди Ярый әле. тәэсирләр синдә? Ярый әле хәзергә. Ярар. 100 яшькә җитүнең син сере нәрсәдә дип уйлыйсың, әйт әле. Нәрсә, 100 яшькә җитүнең сереме? Әйе, әйе, нәселдән киләме ул сездә? Сер, нәселдән. Без Үзебез әти семьясында, әти-әни семьясында җиде бала бар ие. Тугыз семья үстек. Аның дүртсе кызлар, өчесе малайлар иде. Менә алар берсе дә юк хәзер. Җидесе дә, тугызы да. Менә бер шул семьяда бер үзем мин калдым. Нәрсә дип әйтим серен? Әйе. Мин. Бәлки яңарга ниндидер ризыклар ашарга кирәктер, име, бабай? Нәрсәләр ашарга яратасың син? Нәрсә ашарга? Әйе, ризык, яраткан ризыкларың нинди? Нәрсә пешерсә, шуны ашыйм, Аллага шөкер. Әй, менә шундый талымсыз булганга күрә, әйбәт булганга күрә, 100 яшькә җиткәнең дә инде син, шулай бит? Әйе. Ничә яшьтә өйләндең син, бабай, әйт әле? Ничә яшьтә? Ничә яшьтә өйләндең, әйе? Мин 20, 20, 25, 24-тә. Ага. 71 бит олы малайларына. Әйе. Олы малайларына 71 булгач. Миңниса апа белән кайда танышкан идегез? Хаҗи бабай, әйт әле. Төбәк кызы бит. Әйе. Хисмәт Төбә. Кичке уеннарда катнашып, шунда уйнап, таныштыңмы? Элек Якыннан дип әйтәм инде, өйләнерлек иттереп. Элекке заманда менә клуб монда хәзерге мәчет урынында клуб ие. Может быть, ниен белсәгез әзрәк исен. Шул клубта көн саен кино куеп, Көн саен уен уйнап шунда карт яшьләрнең шунда бер таныштык инде шул нидә, шул клубта. Аннары озата мендем инде, шулай йөргәч ул Югарычта анда Гөлмаз дигән кыз бар ие, бу Сабир абый кызы бар ие, әнә 101 яшьтә үлде, апкайтып күмделәр. Шулар бик бергә тату йөриләр ие. Гөлназ кече Кече Кибәчәгә кияүгә чыкты да үлде инде. Миңниса да үлде инде. Менә мин берүзем шушы хатын аркасында, шушы килен аркасында шушы яшемә җиттем инде. Аллага шөкер, тәрбия дә бар, карау да булды. Әгәр дә мин малайлар янында калган булсам, биш малаем исән-сау. Ул бу хәтле үк яшәмәгән булыр ием инде, бу хәтле үк тәрбияләмәсләр ие мине. Аллаһы Тәгалә исән-саулык телим сезгә. Бүтән нәрсә инде, шулай шундый нәрсәгә яздырып, адапланып, кемгә кирәк. Әти, зурладылар, рәхмәт дигән бар бөтен җирдән дә. Рәхмәт бөтен нәрсәгә дә, бөтен җиргә дә. Рәхмәт. Минем җиде, җиде бала бар. Малай, барыгыз да белә торгансыз инде, төбәк балаларым без. Олы кибәчеләр дә бар монда. Шулаймы? Әйе. Менә бишесе малайлар исән. Сау яшибез. Мине инде киленем карый. Менә килен әле икенче киленем кайтты карый. Бер атнадан бирле алмаш-тилмаш карыйлар. Менә мин нәрсә дип әйтим, балакайларым. Сезгә исәнлек, саулык телим. Апаларыгызның сүзен тыңлагыз. Сез укучылар гына әле. Исән-сау укып чыксагыз, туры менә шушы апаларыгыз шикелле, безнең шикелле кеше булырсыз.